Исәннәрмесез? Сәлам. Хей, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле тамашачылар, сезне безнең тапшыруыбызда күрүебезгә без бик шаппыз. Бер алкышлап алыйк әле үзебезгә. Инде әгәр дә сез юморны яратасыз икән, мәзәкләрне яратасыз икән, әйдәгез әле экраннар янына якынрак килеп утырыйк. Барлык эшләребезне калдырып, кем булсагыз да, трактористмы син, танкистмы син, футболистмы син, җырчымы син, чөнки эфирда мин юморист тапшыруы, дуслар. Достар, инде әлбәттә без шушы матур туган авылым рестораннарына җыелдык, һәм дә бүген кичәбез дә шундый ук матур туганча булыр дип ышанабыз. Инде безнең хөрмәтле жюри әгъзалары белән таныштырып китик. Танылган шоумен, эш бала атасы, ювелир Булат Бәйрәмов. Безнең жюри әгъзаларын инде ямьләндереп торучы, ниндидер ям бирүче, матур, шибәр, акыллы, спортсменка, комсомолка, просто красавица Алсу Әбелханова, Татарстанның атказанган артисты. Мин һаман да 18дә кебек. Йөрәк һаман шулай түземсез, тик 30 яшьлек хатыннар гына узып, абый диләр. Җәмәгать бездә бүген кунакта Рәсәйнең атказанган Татарстанның халык артисты Салават Фатхетдинов. Һәм дә әлбәттә безнең жюри председателе белән таныштырып китәсебез килә. Җәмәгать бу кешегә караган вакытта һәр вакытта да елмаясы гына килеп тора. Ни өчен дигәндә, аның мәзәкләрендә үстек. Аның мәзәкләрен беләбез. Һәр вакытта да ул безнең телләребездән яңгырап тора. Безнең Татарстаныбызның халык артисты, Мунча ташы татар эстрада театрының җитәкчесе Гамил Асхадулла. Инде әлбәттә безнең бәйрәмебезнең 2нче сезоны башланып китте, һәм бу сезонда инде әлбәттә яңа уенчылар килделәр. Һәм аларны әкренләп һәрберсен инде таныштырып китербез. Әлбәттә бүгенге безнең турыбыз ул сайлау туры дип атала. Бу турдан инде бары тик кайберләре уза, кайберләре узмый дип әйтәсе килә инде, ләкин бәлкем барысы да узырлар. Һәм беренче уенчыбызны чакырасы килә. Мөслим районы егете Руслан Хафизов каршылабыз. Исәнмесез, барыгызга да шатлыгым белән уртаклашасым килә. Күптән түгел машина алып җибәрдем. Котласагыз була диерем, кредитка. Кире машинага кайтканда, машина алу минем гомеремә онытылмаслык бер ситуация булды. Сезгә әйтәм, бер кайчанда машина алырга барганда, бер кайчанда бер нинди очракта да үзегез белән хатыныгызны яки йөргән кызыгызны ала күрмәгез. Башыгызны бетерәчәк, әйме? Менә хатын-кыз күзлегендә ничек ул? Хатын ул хатын, машина ул сөйеркә. Кайсы хатын үзенең мужигына нормаль сөйеркә эзләсен инде? Ярар, икенчесенә калганда, җегет кешенең күз алдына китерәс машина сайлауны, әйме? Улан капот астын карый, төбен, пробег документациясын һәм башкаларын, әйме? Егетләр гомумән кирәкмәгән әйбер карап интегәбез икән. Менә хатын-кыз чыннан да кирәк әйбер карый. Беләсезме? Хатын-кыз иң беренче машина янына килә дә, аша ипләп кенә кирип утыра, дөмбердәп ябып куя. Улан бетә траншир түгел инде. Аннан соң ипләп кенә алга карый, артка карый. Урын җитәрлек. Аннан соң шалт кызрыкны төшерә, анда көзгө. Всё, ирем буярга әйбер булды. Көзгө булмаса, алуның мәгънәсе юк. Ярар, сайланып йөрдек. Машина сайладык дим инде. Көзгө тапкач, машина аласы булды инде. Машина алганыма озак вакыт үтмәде. Инде ул урнаша башлады. Монда зеркало заднего вида, уенчык панчыклар илеп куйдым, монда теге постоянно полшинстры китран этне куйдым да телефон, ручник тоткасы инде, ул сумка тоткасына әйләнде, монда инде косметичка урын алды. Мин әле өйләнергә җитешмәм, минем ярты машина хатын исемендә диергә була. Ярар, хатын исемендә дигәннән бәлә бит ул бер кайчанда ялгызы гына килми. Беренче бәлә, беренче хатам машина сайларга хатын ияртү булса, кызны ияртүем булса. Икенче бәлә, үзем аңа ияреп косметика сайларга баруым булды. Барып җиткәч уйлаган инде, әллә мәйтәм машинада гына көтеп утырыйм микән дип, аннан соң башыма типте. Хатын кызны бит магазинга кертеп җибәрсәң, ул бит пусти козла в огород шикелле. Бер 2-3 сәгатькә жугала, аннан да күбрәк акчаң юкка чыгачак. Шулай булып, әйдәкләргә дип мин моңа ияреп кирдем. Ияреп кирдем дә шундый уйга килдем. Менә кемдер мине ишетә, күрә, сатучылар, администрация, магазин хуҗалары, зинхар, үтенеп сорыйм, ялварам. Хатын кызлар йөргән магазинга детский уголок янында мужской уголок ясагыз әле. Бетерәләр җегетләрнең юк барга башын. Менә җегетләр, хатыннар кирделәр, мужикларын калдырдылар шул бүлмәдә, анда футбол карга телевизор булса, игровая приставка, Wi-Fi булса, җитте иркенләп йөрегез. Әле мини-бар да ясасагыз шунда.
шопинг хатын кыздың гына түгел, мужикның да яраткан шөгыленә әйләнәчәк. Ну, күрәсең, минем бәхетемне кирпе таптагандыр инде. Андай уголок булмады. Шул рәвешле магазинны 2-3 кат айкап эзләп чыктык та крем для рук алырга туктадык. Ну, хатын кызды бит, тоже кеше. Анда 2 кул, ә кремнар 30. Мәйтәм, сезнең нәрсә, һәр көнгә аерым креммыны ялә дигәнем, әле аның төнгесе дә бар ди. Мәйтәм, рәхмәт инде. Ярар, Алланың рәхмәте белән зактырмадык монда киттек алга таба. Алга таба баргач туктадык. Тени для глаз карандаш алырга. Мин, конечно, далтоник түгел. Но минем каршымда 41 төсле кергән кызыл карандаш. 41 төрле. Бәяләре генә нигәдер аерыла. Мәйтәм, нәрсәсен сайлыйсың инде аның? Тот та берсен алдык та киттек әйдә дим. Әйтеп кенә бетерүем булды. Син беләсеңме соң, аның бысы пурпурный, бысы глянцевый, бысы матовый, бысы с оттенками бордовых нос, бысы золотая пустыня. Мәйтәм, все, булды. Мен әле мәйтәм, шугаринг сүзеннән дә шул, артык сүз кирәкме миңа дип. Без, пока менә шул 41 төсле кызыл карандаштан бер кызыл карандаш сайлаганчы, минем бесплатный парковканың 1 сәгате үтте дә китте. Шул кәгәр суккан 70 сумлык карандашны алыр өчен 150 сумга парковка түлисе булды бит. Ярар, Аллага шөкер, 1-2 сәгать азапланганнан соң кайтырга чыктык. Кайтырга чыктык та светофорга туктам да карап торам. Әйтәм, Аллага шөкер, егетләр. Светофорны мужик кеше уйлап тапкан. Хатын кыз уйлап тапса, битәек пурпурны фиолетовыйны көтеп. Рәхмәт. Молодец. Руслан Хафизов булды сузлар. Мөслимнән. Руслан, молодец. Аллаһ Тәгалә сабырлык берсен сиңа. Менә бик әйбәт кенә шуны тәкъдимнәр бирде Руслан. Минемчә, Руслан бик яхшы чыгыш ясады. Сез ничек уйлыйсыз, хөрмәтле безнең жюри әгъзалары? Мин үз фикеремне әйтермендер. Миңа калса молодец. Беренчедән инде шин татарча әйттем, молодец дибеме? Әз генә каушавын бетерсә, тагы да шымарса, бик яхшы тема, миңа бик якын тема бу. Ир хатын темасы. Шуңа мин аңа афәрин дип әйтәм. Әле бу җегетнең киләчәге бар миңа калса. Һәм бу тема монда кирип китсә, монда чыга торган түгел. Рәхәтләнеп сөйләргә дә сөйләргә, шымарырга һәм шымарырга. Кем ничек уйлый? Алсу. Мин бик тә килешәм, дөрестән дә миңа да бик якын тема. Монда пурпурныйлар, золотая пустыня, ул әйе, монда ориентир бар. Тренд. Әйе. Тагын да күбрәк бар. Син күбрәк беләсең ахыры. Менә бу безнең егетебез шундый ни проинформированный шушы дөньяда әйе. Һәм инде мин шулай ук Булат белән килешәм, әз генә дулкынлану сизелде, кашларын уйнатып, мотор иттереп сөйләде. Ләкин минем уйлавымча бик кызык булды. Ул беренче булганга шулай бит инде, ул бит ачып җибәрде, әлбәттә беренче булды авыррак. Слава Закевич. Мин дә бу темадан читтә кала алмыйм. Хатыны да исеп калганда, минем 3 кыз һәм 3 оныкчыгым бар. Ул тема миңа бик якын. Миңа калса күбрәк миңа бу хәтта юмор түгел, бу бер үзенә күрә бер бик күп идеялы чыгыш булды бу. Идеялары миңа охшады. Бик зур һәм жюри рәисе Рамил Асхадулла. Рамил абый. Ну, менә үземнең коллегаларга кушылып әйтәс килә. Мин беләсем нәрсәгә сөйләп утырдым җегетләр. Менә саф татарча чыгып, мәгънәле итеп, безнең барыбызга да таныш теманы сөйләп алды. Димәк, эзләсәң тема табып була икән бит. Каядыр кендектән асхада төшәсе юк, әллә кая барып ферма турында сөйләсе юк. Бар, просто күзәтергә кирәк. Молодец, Муслимский. Яшады. Молодец, менә бит. Әйдәгез әле алкышлап алыйк. Без дәвам итәбез һәм эфирда Мин юморист шоу тапшыру 2нче сезон дип әйтәсе килә. Һәм дә инде киләсе безнең уенчыбызны чакырасы килә. Шулай ук чын татар телендә чыгыш ясыйм дип әйтте ул безгә. Балташ районы Кишкәт баш авылы егете Ильяс Шаһиев. Каршы алабыз. Мин бит сезгә авылдан килдем иптәшләр. Авылдан килдем. Гомумән мин уйлыйм, үз-үзенә ышанган, төпле фикерле кешеләр авылдан гына чыга ала дип. Ни өчен шулай уйлыйм? Авыл кешене чыныктыра. Авыл кешене үзәктән ныгыта ди минем. Авылга иң тугры күршем. Әйе, шәһәргә күчеп киткән, дөрес әйттең. Ә булай иптәшләр беләсезме? Авыл кешесенә шәһәрдә бик кыен. Төп кыенлыклар авыл кешесенә баштана инде ул шәһәрнең урамыннан ук. Менә шәһәрнең урамыннан барганда беләсезме, беренче төп кыенлык нәрсәдә чагыла? Авылда гына ул исәнләшеп йөрүгә ярый. Авылда гына ул һәр кеше белән исәнләшеп йөрүгә рөхсәт ителә. Әгәр дә исәнләшми икән, карал теге Түбәнеж Габдулнур малай борынны күтәргән бит, юньсез. Ә монда алай ярамый. Монда исәнләшмәскә кирәк.
исәнләшмәскә кирәк. Әгәр дә исәнләшсәң, шундыйрак җавапны көттә тор. Карале, син Ешов больницасында ятканнарга охшаган име? Ни, иптәшләрең шунда барып киләле. Син анда үз итәргә тиешләр, бәлки алып та калырлар. Ләкин мондый җавап ишетмәсен өчен әйтмәгез, исәнләшмәгез. Исәнләшмә, аңладыңмы? Исәнләшмә. Исәнләшмә, исәнләшергә ярамый шәһәрдә. Икенче төп фикер ул, әлбәттә, шәһәр урамында ярдәм итәргә ярамый. Авылда без һәрбер әби бабайларга ярдәм итеп күнеккән. Монда ярдәм итәргә ярамый. Әгәр дә берәр әбигә ярдәм итә калсаң, беләсезме? Берәр әбигә ярдәм итә калсаң, менә шундыйрак җавапны ишеттә тор. Нинди миңа ярдәм итү дигән ул? Мин әле ике бабайны да бөкли алам. Бөкли дә. Бүгенге шәһәр әбиләре шундый алар. Бөкли дә, беләсезме? Әле рәхмәт йөзеннән тагын таягы белән арканга берне дүнгемәсә, рәхмәт әйт. Талый дип курка инде ул мискин. Беләсезме? Бүгенге әбиләрне шәһәрдә бер генә бер шу. Киленнәр аерым фатирда яши. Киленнәр аерым, шәйнәргә кеше юк. Аларны бердән-бер бурчы бүгенге көндә, пусть говорят тапшыруында бүген кемне шәйнә яшәкләр, һәм пусть говорят тапшыруында бүген кемнең ДНК анализын тикшерәчәкләр. Бетте. Бүтән бер шулар юк бүгенге әбиләрнең. Иптәшләр, әле Мөнәсәбәтләрдән тыш бит әле спорт мәйданында, шулай бит Салават абый. Шәһәр кешесе белән авыл кешесенең үз-үзенә тотышы аерыла. Менә Салават абыйдан сорый аласыз. Менә Акбар өчен жан атканда авыл кешесе ничек жан ата да, шәһәр кешесе ничек жан ата. Шәһәр кешесе инде ул урыс кешесе дип алып тора да, Акбар вперед, чемпион держись дигән була, фәлән түгел, 100 була, сатык инде. Авыл кешесе вәзмә булат. Тора да ул менә. Кулын суза да ул. Бөтенесенә турысын әйтә дә Салават Гарипов тишек, Бурмистров чулак. Зарипов, син хоккей өчен карт бит инде, Зарипов. Нәрсә уйнап бирсен? Син хоккей өчен карт. Биләтдинов молодец. Биләтдиновка дәгъва каршы сүзебез юк. Үзебез нәҗәгәт. Егетләр, юкса нефтехимик өчен җан ата башлыйбыз. Алар ичмасам тренерлыкка Назаров килгәч, кеше кебек сугышырга өйрәнделәр. Сез бит сездән ни уйнарга, ни сугышырга юк. Агач кисәүләре. Иптәшләр, беләсезме? Авыл кешеләре кебек тагын үзләрен шәһәрдә кемнәр бик шит ят итеп хис итә. Әлбәттә шит ил студентлары. Менә мисал өчен, минем танышларым арасында еш кына Кытай студентлары булгалады. Укуган вакытында мин алар белән бик еш аралаштым. Менә мисал өчен, Кытай студентлары берсе килгәндә миңа, аларның бит телләре шундый инде. Шинтау, ахырдан сүгенде. Мин әйттем, мин дә югалып калмадым. Жеки Чан киноларын карап үскән егет мин. Ахырдан мин дә сүгендем. Теге миңа бик мөһим сүз әйткән икән. Ильяс нихау ди. Хау-хау ми әйтәм. Шулай бит, Камилавый. Хау-хау. Шулай исәнләшәбез Кытайлар белән. Теге әйтә, миңа ди, хатыным ди Кытайда ди бала табып калды ди. Монда йөреп торга бер ди, татар кызы булса комачауламас иде Ильяс ди. Табып бирә алмассыңмы? Шинтау ми әйтәм. Шинтау. Афуй. Татар сүзе үзебездә дә юк әле татар кызлары. Нинди сиңа шундый матур сүзле татар кызын табып бирергә әле ул. Хинтаханчи хо, шия, хинтау. Пау. Ишкым бар Кытайга дигәнне аңлата. Ни хаула бирмә монда ми әйтәм. Татар кызлары үзебезгә дә юк. Ни хаула бирү, ишкын дидем. Иптәшләр, шулай иттереп сүземне ничек тәмамлыйсым килә? Сүземнең ахыры шул. Авыл кешесе кайда гына булмасын, нишләмәсен, һәр вакыт үз-үзе булып калырга тиеш. Чөнки минем фикеремчә, кешелекнең төп шарты да һәр кайда, һәр җирдә үз йөзеңне саклап калу. Рөхсәт итегез инде татар шигърияте сүзләре белән тамамларга. Чөнки татар шигърияте генә кешелекнең чын йөзен, чын асылын күрсәтә белә. Шигырь юллары, шәһәр юллары күрсәтә белмәгән. Төп камиллекне сүрәтле иптәшләр. Үзем язган шигырь. Рөхсәт итәрсезме тамамларга? Әй. Авыл ирек, шәһәр шикли сирәк, салкын караш тирги үзәкне. Сүгенүче әби, җин алкаш, энекәш. Булар сиңа тушты кирәкме? Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Ильяс Шаһиев. Алкышлар, менә бит. Ильяс инде күпне күргән. Бөтен нәрсәне сөйләп чыкты. Монда әбиләрдән башлаган иде. Вьетнам базарларына барып кайтты. Козырлар белән барып нефтехимик турында да сөйләп алды. Шулай бит. Миңа бик ошады. Сезгә ничек? Юк, миңа ең охшаганы чиста, хәтта мин дә белми торган сүзләр бар икән, татарның матур сүзләре. Юмор ничек дип әйтим икән? Тәҗрибәсе юк икән, әзрәк сизелә инде. Ул тәҗрибә бик тиз килми. Миңа охшады. Менә бит. Молодец. Кем тагын ничек уйлый Булат? Миңа калса да бик ошады, ләкин Акбарска гына катарак бәрелде бугай. Бу узган ел язылмады микән? Акбарс җиңгәнче язылмады микән бу юмор дигән фикер килде, чөнки Акбарслар яхшы юксәткән. Шул гына бераз
Әйе, бұлай бүтін шағыштырулары, бүтін күзәтуләре барысы да менә төгәл инде. Төгәл барысы да туры килә, шуңа күрә афәрин дип әйтәм, бу җегеткә молодец. Менә бит. Алсу Абелханова? Минем уйлавымча, монда актерское мастерство бик көчле булды бу егетебездә. Чөнки сүгенеп тә куйды, матур гына әйттереп, кытайча да сөйләде. Менә бүтән осталыкларын күрсәтте. Молодец. Мин бик рәхәтләнеп тыңлап утырдым. Менә бит. Һәм дә чын барлыкта Кытай телен белүче безнең инде жюри рәисе Камилов инде. Мен шындапта Қытай тілі бек ұшады. Матур етіп шығарға мына кел жоқтан ғана юмор келіп шыққан. Ильястың нәрсе ұшады, бір жіпке тізген. Бір теманы алып барған, ешонда кіріп шыға, теманы жоғалтмай. Даже соңғы шиғыры да шул темаға байланған. Шуңа күрә Ильяс молодец, бір жіпке тізі білу, мына сөйлемнің ең ұсталыққа кірә ол. Дегенде мында шығып кіріп жүрмей түрлі темаға. Бір темаға алған, ешоның білен бара. Мен ашады. Инде бездә Ахмет әбез мин юморист тапшыруы 2нче сезон һәм безнең киләсе конкурсантыбыз дип әйтик инде. Ул да булса бердән бер кыз бала дип әйтсәк була. Шулай бит инде каршылык Йылдыз Гибадуллина, Ярчаллы шәһәре. Сәлам, минем исемем Йылдыз. Хәзер күбегез сыер исеме дирсездер инде, имам. Юк, шуннан да безнең хәтта авылда да сыерның исеме Йылдыз иде, имам. Менә мин 3нче кыз бала булып тудым, 3нче. Һәм әти үш итеп миңа сыер исеме кушты. Һәм аңлавыгызча, мин авылдан, һәм минем ишеткәнем бар, менә мин авылда булдым, минем авылда яшь исем киләделәр, име. Братан, син точно авылда булдыңмы ул? Менә мин булдым. Һәм минем анда бердән бер теләк ул исән калу иде. Бүтән авылда булгандыр шундый 3 егет, аның беренчесе алкаш, икенчесе инвалид, өченчесе төрмәдә утыра. Бездә дә шулай иде. Беренчесе алкаш булганга, икенчесе инвалид, өченчесе төрмәдә утыра. Һәм менә безнең авылда мәктәп тә юк. Мин 4 километр җияү йөреп укыдым. Менә сез минем буем кыска диясездер. Минем бит аякларым астан ашалып беткән. Һәм инде ул мәктәптә укуы бер дә авыр түгел иде. Менә безнең класста егет чыкты да литература дәресендә шигырь сөйли. Ну моңа укытучы әйтеп җибәрә инде. По дороге дип әйтә, по дороге. Зимний скучный дип әйтә, зимний скучный. Тройка дигән әйтәгә спасибо диде дә барды да утырды. Һәм безнең авылда бер төрмәдә утырып кайткан әби бар иде. Бу безгә кирде дә инде, шырпы бирегез әле, өегезгә ут төртәм ди. Ну менә апалар минем кыйнап чыгардылар инде. Шуннан соң әни кич эштән кайткач әйтә, сез аны кыерсытмагыз, ул безнең ярак туган такты ди. Менә сезнең дә әтиегез менә ишеп исергәч идәнгә ятып кул көрәштерә башлыймы? Менә безнең әти бер көнне әйтә, әйдә ят, мин Башкирия чемпионы, ха, урам мин сине ди. Мен әйтәм, әти мине җиңәр өчен Башкирия чемпионы буларга кирәк түгел. Гомумән мине әти нәрсәгәдер яратып бетерми иде. Менә апаларга ул кузгалага алып кайтканда, миңа атныкын алып кайта иде. Һәм беләсезме, дуслар, менә бүгенгә хәтлек мин әле күбәй берне аңламыйча яшәгәнмен икән. Менә сез беләсезме, ни өчен Элвин Грей үзен Элвин Грей дип атаган? Элвин ул Элвин и Бурундукидан алынган име Бурундук. Ә Грей ул 50 оттенков серыйдан алынган. Димәк, бу безнең беренче Бурундук извращенец име? Миңа калса ул кызларын красная комнатага бикләп куя да, уфтанма дип җырлый кебек. Гомумән тагын мин аңламыйм гүзәлемне. Менә гүзәлем бер көнне концертка бардым да, бер алып баручы чыкты да, каршы алыгыз гүзәлем ди. Икенче алып баручы чыкты да, каршы алыгыз гүзәлем ди. Һәм шундый сорау туа, гүзәлемнең аның ире беләме икән, ул аның да гүзәле түгел икәнен? Гомумән безнең эстрадада сәер исемнәр җитәрлек. Мәсәлән, менә Индиван да, Шәкүр, Әбри Хәбриев, менә Әбри Хәбриев төшкергән кебек бит инде. Менә миңа мәсәлән иркә генә ошый. Аның да сыер исеме, минеке дә име. Һәм менә псевдонимнар уйлап тапканда да бездә бик авыр түгел. Мәсәлән, Илназ Бахиев икән, ул Илназ Бах. Шәрәфиев икән, Шәрәфи. Ленар Яшин икән, Шмо. Тагын менә тагын шуны сөйләп китәсе килә. Менә миңа калса безнең эстраданы тулысынча Нәфкать Нигъмәтуллин гәүдәләндерә. Менә аның җырларын тыңлагач та, аңа карагач та үләселәре килә башлый.
Тағы менә шуны сөйләп китәсем килә. Менә сезнең игътибар иткәнегез бармы? Кызлар алар егетләргә караганда тизрәк җитлегәләр. Менә бездә дә шулай булды. Минем классташ егетләрем шума үрдәк, шума каз уйнап бергәндә, мин моның хәтлек күкрәкне куярга белмичә йөри идем. Аям. Һәм шуңа күрә мине классташ кызларым да яратмый иделәр. Аннан соң укытучылар яратмый башладылар. Аннан соң үземнең әнием. Менә мин шундый кызларга аптырыйм. Менә минем күкрәгемне зурайтасым килә диләр. Авыр бит ул кызлар. Мин бит хәтта җирнең тарту көчен тоеп яшим. Һәм менә әйтәләр, менә нормальный хатын-кызның күкрәге ул ир-атның ушы кадәр буларга тиеш диләр, име? Юк, мен Кинг Конг белән йөрергә тиешме, мин аңламадым. Һәм озакта дуслар шуны әйтәсем килә, менә булганына да, булмаганына да шөкер итеп яшәгез. Рәхмәт, дуслар. Йылдыз Гибадуллина, город Брежнев, Яршаллы шәһәре. Ну ничек сезгә, миңа менә бик ошады. Бик усал төрттерә. Бик усал төрттерә һәм төгәл төрттерә миңа калса. Һәм мин бер генә сорау борчый башлады. Алсу яратты микән бу кызны, юкмы икән? Укытучылар яратмый башлады диләр бит. Менә бит, Барып җиттеме Алсу? Алсудан үзеннән сорарга кирәк. Бәлки ул көнләшеп куйгандыр әз генә. Минем 3нче кызым туды. Мин кызымны бик яратам. Кызганыч. Әтисе яратмаган теге кузгалак нәрсәле? Ат кузгалагы белән үтерде инде менә вообще ансы. Искиткеч. Молодец. Афәрин. Алсу Абелханова. Ну, дөрестән дә монда инде күбрәк егетләр сөйләргә тиештер дип уйлыйм. Ләкин минем уйлавымча бик кыю кыз безнең йолдызыбыз, бик кыю. Хөрмәт итәм мин андый кызларны. Менә бит, молодец. Шулай бит инде. Рамил Асхадулла, инде жюри рәисе безнең. Салазакевич, Салазакевич. башlanар алдыннан хатын-кыз юмористлар турындагы сүзне кире алырга туры килә. Шуны әйткәнем әйтәм, эстрадада, әйтәм, юморда хатын-кыз перспективасы юк дигәне, менә Йолдыз әзрәк ул сомнение таратты. Молодец. Алга таба дерзайт, бик матур, миңа бик шады. Күлдем, күз яшьләрем чыкты. Мин кыска гына әйтеп әйтәм, исеменә җисеме туры килә. Бу бала инде почти йолдыз. Йылдыз. Әйдәгез әле уңышлар теләп калыйк. Йолдыз, почти йолдыз. Йылдызга чыннан да бик зур рәхмәт. 5-2 5-ле. Әйде дәвам итеп, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле тамашачылар, Instagramга кирип Слава Закевичның историяларын, тарихларын карап алыйк. Ни өчен дигәндә реклама. Хөрмәтле тамашачылар, дәвам итәбез. Мин юморист тапшыруы. Әйдәгез әле кабат экраннарыбыз янына килеп утырыйк һәм киләсе безнең уенчыбызны каршы алыйк. Мин юморист сәхнәсендә 2нче сезонда безнең Актаныш районы егете Адай авылыннан Ралиф Ямалиев. Исәнмесез, минем исемем Ралиф, мин Актаныш районы Адай авылыннан. Хәзерге вакытта Яршаллы шәһәрендә эшлимен, яшимен. Легендар хоккеистыбыз безнең 5 тапкыр Кубок Гагарин алган Дани Зариповның заводында. Хәзер монда күпчеләр хоккеисттер инде, спортсмендер инде уйлап куйгандыр инде менә. Юк җегетләр, кызлар юк, мин хоккеист түгел. Хоккейны уен вообще гомумән яратып бетермәйм. Ни өчен дигәндә теге урыслар әйтә бит әле. Я не трус, ну я боюсь дигән. Менә шушы әйбер миңа күбрәк килә инде. Ни өчен икәнлеген хәрсезгә сөйләп китәсем килә. Күз алдыгызга китерегез. Авыл, 3 урамы бар, 400 кешесе. Ул вакытта зурларга караганда без балачаклар күбрәк идек. Дәрестә утырасың, үзеңнең әйбәт дәрес беткәнен көтеп, дәрес бетте, өйгә кайтып чабасың. Сумкаңа бер як калып ыргытасың, әтиң, әниң кушкан эшләрне аннан-моннан гына эшләйсең дә капкарасында урамга чыгып китәсең. Болшис тартылган әйбәт. Хәзерге ничек шәһәрдә менә. Әгәр дә синең хоккеист я футболист буласың килә икән, әтиңә киләсең дә, әти, минем хоккеист буласым килә, футболист буласым килә, миңа кирәк шайба, миңа кирәк эпикировка, әйбәт, сиңа әтиң килә. Улым әйтә, без проблем барабыз да алабыз. Ә бездә ничек иде? Әти, минем хоккеист буласым килә дисәң, менә сиңа улымна жуфка, әйбәт менә. Әйбәт, әнә тегендә талбытагын кисәсең дә, әнә сиңа хоккей уйнарга талбытага как раз бара инде ул. Всё, талбытагын кисеп аласың, әйбәт. Анда хәзерге кебек флексында тикшерәсе юганың, әйбәт. Под левую руку, под правую руку. Юк, синең всё менә талбытагы синең хәзерге вакытта самый әйбәт. Сына икән, менә ножовканың кая икәнен беләсең. Барасында тагын кисеп аласың үзеңә шул талбытагын. Жүрүсе юк янда безгә интегеп, шәһәрләргә барып. Всё, ярар.
Толботага кисеп алдык хәзерге вакытта бит. Бул шиз тартылган. Ну, командага бүленгәндә миңа җайлы иде инде. Иң үзебезнекеләр арасында вагы булганга, бөтенесе командага бүленеп бетәләр дә, койсы командага барадар җитмәй мине бастырып куялар. Командага басып, все инде анда бит әйтеп булмай, мин уйнасым килмей, мин воротага басмайын дип. Воротага басмасаң кайтасың да китәсең әнә шунда. Все, воротага бастырып куйдылар хәзер, әйбет. Хәр күпчелге сорайын сезнең, нәрсә, шайба бар име сезнең, шайба дип. Шайба бар иде безнең. Бездә колхоз бар иде. Бар иде дип әйтәсем килә, тола бетергәнче. Хәзер тола бетерделәр, китпишенә хәтлек тола бетерделәр, әйбет. Колхозы булгач аты була. Аты булгач тизәге була. Ат тизәгеннән дә әйбәтрәк шайба юк инде. Каядыр чыгып уша әйбет. Аны эзләп бирсе юк. Әнә җулга гына чыгасына койсы күңелеңә дә койсы шайбага ошаган шуны аласың инде әйбет. Хәзер мине шулай итеп бастырдылар барлык әйбет. Вартыда бастырамын әйбет. Оякта кизитек әйме, 3 тапкыр тан салынган. Башта леопардовит бүрек тиге, җима белән әйме, муенда әнинең шәле, кулда талботага әйбет. Ну, тиге кошечкин отдыхает инде әйме. Ну, кошечкин дип тиге ул вакытта вак бит инде писеке инде, менә писеке отдыхает инде әйме. Шунда минем иптәшем килә миңа. То же самое талботага аягы кулында әйбет, аягында кизитек. Ну, аның өстенлеге бар, анда еще ат тизәге бар. Шул вакытта сугып та ебәрдем алай, күздә ат тизәгенең сурәте генә калды. Шунда һәр ойнаган вакытта торамын, иптәшләр кырда басып тора, ул вакытта ат типкән булса, миңа карыца, бит, славыйрак тибәри. Шуннан бирле бит ул ат тизәгендә күрәсем килмәй, ул кәшәкәсендә күрәсе килмәй. Теге дурак булгач шулай бит инде ул бар. Акыл кирмәй, ат тизәге тигәчтендә хоккей уйнап, Шаллыга баргач кәшәкә заводына кирергә булдым. Кәшәкә заводы ясарга хоккей исмәйтәм, Дани Зариповка кәшәкә ясарга. Хәзер килеп кердем, завод булгач төрле хәлләре була, бит. Задержкалар да була, вакытында зарплатаны да бирмәйләр. Шулай һәр бер мәлне кәшәкә ясап басып торамайма. Әлфия килде. Илхам килде. Илхам килде дә сезгә бер шояру җыр язарга булдым әле. Тыңлатып китәсем килә. Ике ай мин акча алмадым, зарплатаны көтеп кәшәкә ясадым. Яңа ел инде килеп җитә, премияны безгә кем бирә? Килсин акча, кил инде. Мин бит сине бик тә сагындым мине. Дани сабый тиеп җибәр акчаны, инде безнең кырсак аша башлады. Килсин акча, кил инде. Мин бит сине бик тә сагындым мине. Дани сабый тиеп җибәр акчаны, инде безнең кырсак аша башлады. Инде безнең кырсак аша башлады. Дани сайгына ишетмәсләр инде менә. Хәзер минем тагын сорасы килә. Авылга койчылар бармы монда безнең? Теге ашарга, ипигә, сөткә, майга, балга, иткә генә түгел, ә вот авылга кайтып булышучылар. Мин теге үзем авылдан чыккачтан авылны бар якын итәм инде. Бер апаңнан сораганнар да икән, каралы апа җаным, синекеләр майга кайтамысың дип. Ди, майга кайталар ди, иткә дә кайталар ди, сөткә дә кайталар ди. Шуның кебек кенә илесездә, шул кирәк булган йөргә генә кайтасызмы? Менә тоже үземнең туганнарга да әзрәк җибәрәсем килде, шушы бер җыр язган идем әле, сезгә дә тыңлатып китәсем килә. Үсеп җиткән үгезем, җәй буе көтү, аңа пешәм бирә, җәй буе эшерелдем. Асылларын мин чыгардым, үгеземне карадым, аңа икмәк бирә, колхозымны таладым. Дуслары туганнар шәһәрләрдән кайталар, капчыклары тотып үгеземә карыйлар. Дуслар туганнар җәй буе кайтмаганнар, үгезгә карап пакетларын барлыйлар. Бер бутты үзебезгә, икесе күршебезгә, дүртенчесе туганыма амин булды үгездә. Бер бутты үзебезгә, икесе күршебезгә, дүртенчесе туганыма амин булды үгездә. Рәхмәт бик зур итеп. Ралиф Ямалиев, Актаныш районы, Адай авылы. Минемчә, безнең шоуда музыка белән барсы да әйбәт. Менә бит, музыка, гитарада да уйныйлар, җырлап та берде, уйлап та чыгарды. Бөтенесе шәп, минемчә. Сездә нинди фикерләр сездә? Хөрмәтле жюри әгъзалары. Миндә бик яхшы фикер, бигрәк тә менә шул гитара алып, җырларны үзгәртеп җырлау, бу миңа үземә дә кагыла, миңа бик якын тема. Шуңа күрә гитарист бит инде. Әйе, бераз шыгырдатам шунда.
Шуңа күрә бу өлкәдә әле эшләргә, әле бу җегеткә шымарырга кирәк. Миңа калса сөйләүеннән бигрәк мин теге менә соңгы җырына күбрәк өстенлек бирер идем, менә шул темада күбрәк үстерсен ул. Һәм гомумән монда аның менә сөйләме булды 80%, җыры 20%. 50-гә 50 ясаса яхшырак булачак. Алсу ханым, ничек сезнең фикерегез ошадымы? Мин килешәм, әйе бик ошады һәм минем уйлавымча шулай ук менә шушы жанр белән күбрәк барырга кирәк. Гитара, пародия, менә шундый үзгәртелгән җырлар. Шул Бәлки аңа берәр образ. Шул чиракта бик тә кызыклы килеп чыгарга мөмкин дип уйлыйм. Һәм уңышлар телим чын күңелдән. Бик зур рәхмәт. Менә гомумән Ралиф исеме ул Актанышта бик бай исем. Тагын ни фикерләр, Сазакевич? Мин акыллы кеше фикеренә кушылам. Булат, мин әйтәсе фикерне Булат әйтте. Рәхмәт, Булат. 50 на 50. 50 на 50, 50-гә 50. Һәм дә инде жюри рәисе Гамил Асхадулла. Миңа шулай барысы да шады, но сөйләгәндә образны итеп сөйләде. Менә воротада торганны, теге капкачы булып торганны образны сөйләде. Демәк, сөйләүгә шулай шаныш бар әле, образны итеп матур итеп сөйли белә, күз алдына килеп бара сөйләгән әйбере. Сөйләү осталыгы да юк түгел дип әйтмим мин. Бар, булдырырсың, тырышырга кирәк. Ә инде без дәвам итәбез һәм безнең мин юморист тапшыруының көчле алкышлар белән каршылыйк. Мамадыш егете Айнар Асатов. Сәлам, дуслар, хәерле кич. Дуслар дигәннән, дусларның дагы була бит төрлесе, шулай. Минем дә менә бар яхшы дуслар, бар бик яхшылары һәм бар фәнис. Фәнис, һәр җөмләсенең азагында нукта куйгандай никтер булай итә. Сәлам. Хәлләр. Фәнис дигән бетрәк чыга инде. Һәм бу мине куркыта, дуслар. Көннәрдән бер көнне фәнис күп нокталы җөмләләр белән сөйләшә башласа, ни булыр соң? Салкын айтты. Балтика җиделе һаман кыйбатлана бара. Ләкин мин фәниснең киләчәге барлыгына чын күңелемнән ышанам. Күз алдыгызга гына китерегез менә визитка. Эш күрүче фәнис. Күз тиюләр, алкоголизм, җавапсыз мәхәббәт. Булар барысы да ни пришон фәнис томыштан шундый, дуслар. Ярар. Әзрәк кенә үзем турында да әйтеп үтим инде, әйме. Мин күрүгечә хәзерге яшьләр шикелле чәчемне зәңгәргә буямыйм, теге кысып торучы джинсы да, теге 0,5 носки да кимим. Ну, әти әйтүенчә, мин булай да урод. Ярар. Менә дуслар, дәвам итеп үзем турында әзрәк кенә татар тапшыруларын, татар телеканалларын гомумән карарга бик тә яратам. Ну, триколор өчен түләмәсәң шулай булгалы инде улансы, ярар. Ләкин бу миңа тормышта артык булыша дип тә әйтә алмыйм. Бер вакытны шулай шәһәрникеләр белән разборкаларга чакырдылар да. Әйтәм, ярар, кирәк чагында Жан-Клод Ван Дамның берәр киносы искә төшәр дигән. Иманнарын укытып кайтарырмын дигән уйлар белән егетләр янына чыксам, ТНВ-дан баручы Сыргалым сериалы искә төшер дип кем уйлаган бит? Үзем дә сизми калдым. Хәшәрәтләр, мин әйтәм. Хикмәт нидә? Бу бит сафсата, кәхвә кая. Егетләр в шоке. Егетләр в шоке чыннан. Мин инде буларны дабибат итәргә булдым дагын. Тавыш операторы Татарстанның от казанган мәдәният хезмәткәре Әлфия Ярыш. Диюм булды, егетләр шундый күздән югалдылар малай. Ну да, егетләр генә түгел, бөтен дөнья күздән югалып алды, конечно, берәр атнага. Яра, дуслар. Рахмат. Ялганныйдыр дип уйлыйсызмы, шулаймы? Юк, дуслар, ялганламыйм. Ә менә теге рекламадагы на 8-м десятке суставы в порядке дип рифмалап йөрүче бабай алдалый бугай ул минем уйлавымча. Бәлки аңа үз яшенә күбрәк туры килгән әйберләрне рекламаларгадыр. Мәсәлән, памперслар. Памперслар Libera Up and Go, төнгә китә бер унау. Ну инде бердә булмаса Агуша. Балалар түрәсе Агуша, эш катканда бик тә булыша. Менә монысына мин ышаныр идем, чынлап. Тагын бер әйтеп китәс килгән нәрсәм бар. Татар каналларын дагы артык күп карарга ярамый икән, дуслар. Әллә ни төшләр керә башлады. Бер көнне менә имеш төштә инде бер җүнсез нәрсә куарттан, әйме, аның түге гәүдәсе Винарисныгы. Әйме? Ә йөзе Винарисныгы. Менә шул, дуслар, бөтен әйтәс килгән сүзләрем шул. Рәхмәт, дуслар, сез ут. Айнар Асатов, алкышларыгыз.
Ну, Айнар, молодец. Шәп, минемчә. Башта мин уйлаган идем бик теге юаш кына җегет чыкты монда дип. Аха, булыр сиңа юаш. Монда барысы да Камил миңа калса инде бу чын юморист, чын артист. Хәзер үк менә берәр концертка чыгарып сөйләтергә була. Барысы да яхшы, барысы да төгәл, һәм инде тавышлар уйнатуы да теге менә шулай бик яхшы килеп чыга аның. Рәхмәт. Алсабил ханым нәрсә дип уйлый? Дөрестән дә кыяфәтенә караганда тавышы бик тә көчле, шундый брутал. Һәм минем бер җире генә ошамады, мин урод дигәне, миңа калса андый әйберне әйтергә кирәк түгел. Конечно, красавчик. Колаклары, аяклары, вообще шикарный егет. Үзеннән килә белгән кеше бит инде ул юморист булып санала. Конечно, әлбәттә. Менә бит, рәхмәт. Слава Закевич. Нәрсә дип әйтәсез? Беренчедән, бу җегетнең чыгып берсе эндәшмичә генә 10 секунд торса да көләсе килә. Бу туган, бу үз урын тапкан. Әтисе дөрес әйткән. Ке үзеннән үзе көлә белгән кеше ул көчле була ул. Шуңа күрә ул үзен бик матур сатты. Менә бүгенге көндә миңа караса бу җегеткә дә, йолдызга да инде күбрәк эшләп, күбрәк сәхнәгә менеп күнергә кирәк. Чөнки татар телендә юморга без сусадык. Жюри рәисе Гамил Асхадулла. Миңа да бик шады бу җегет. Айнар чынлап та чыккач, мәйдән бер пискеләве тавыш белән хәзер. Сөйләр, менә тавыш тембрын таба белү, менә һәм әгәр дә кеше нашидтны укымаган булса, күбәй берне аңламаска да мөмкин. Менә ул бу заманча итеп сөйләде. Шуңа күрә менә бу телевизор карамаган кешеләр ниләр булса аңламаска да мөмкин. Ноланы бик удачны кулланган, шуңа күрә бик шады, рәхәтләнеп көлдек. Айнар молодец. Бик зур рәхмәт безнең. Инде бүгенге тапшыруның уенчылары барысы да чыгыш ясадылар. Ләкин, хөрмәтле жюри әгъзалары, бары тик 4 кешене генә уздырып җибәрергә тиеш булабыз без, бер кеше төшеп кала. Яисә сезнең фикер нишлисез? Сезгә сүз. Мин менә жюри рәисе буларак әйтәсе килә. Бүген чыгыш ясаган конкурсантлар барысы да бик яхшы чыгыш ясадылар. Әле безнең бит тагы тапшыру була, шуңа күрә аларны да карагач вердикт ясарбыз, Алла берсә. Пока бүген барысы да кала, барысы да молодцы. Браво! Бик зур рәхмәт яусын, хөрмәтле тамашачылар, безнең жюри әгъзаларына. Әйдәгез тагын бер кат алкышлап алыйк. Булат Бәйрәмов, танылган шоумен, алып баручы әти кеше, безнең ин очаровательный, матур, симпатичный эстрадабызның ин якты йолдызлары Алсу Әбелханова. Легендар шәхесебез, яраткан җырчыбыз, Рәсәйнең атказанган Татарстанның халык артисты Салават абый Закевич. Һәм дә Татарстанның халык артисты Мунча театры, Татар эстрада театрының хуҗасы дип әйтсәк тә дөрес булыр, Гамил Асхадулла. Һәм дә зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә Татар Мунча ташы эстрада театрына. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм бүгенге безнең тапшыруыбызны төшергән, һәм дә инде шушы тапшыруда, шушы сәхнәгә менгән саен бары тик мәзәкләр генә сөйлисе килә торган Туган авылым ресторанына аерым зур рәхмәт әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән бүгенге безнең эфирыбыз ахырына якынлашты. Минем исемем була Илшат Исхаков, можно просто Илшат, барыгызны күрергә бик шат. Һәм киләсе очрашуларга кадәр мин юморист 2нче сезон. Сау булыгыз. Игътибар, киләсе тапшыруда карамый калмагыз. Аннары менә балалар инде теге кичкенә чакта күп авыртулар кичерәләр, мин кичкенә чакта яшим. Бу инде урамнан этләр, мәчеләр бөтен хайваннарны өйгә ташый башлады. Бу менә күз алдына китергез инде. Шундый пычрак, сосы, пелеш, жуылмаган хайван өйгә этләр, псиләр ташый. Ну, минемчә даже ул